Радио журналистика ул шул ук журналистика. Журналистиканың асылында битендә тора журнал яисә газетада бастырып чыгару өчен язма рәвештә әзерләнгән ниндидер публикация. Шулай бит ул инде журналистика нәрсә ул? Ул инде теге яисә бу фикергә карата үзеңнең фикереңне җиткерү дигән сүз минем караштан. Бәлки мин ялгышамдыр да, ләкин инде шул урында шул көнне шул булган диеп коры констатацияны мин журналистикага санамыйм һәм инде сез үзегез дә үзеп җиткәчтен журналист булганнан соң булгачтын әлеге мәсьәләләргә үзегез игътибар итәрсез һәм минем сүзләрне искә төшерерсез. Инде күп кеше журналистиканы пресс-релизларны яисә теге яисә бу урында булган чараларның булганын һәм анда кемдер катнашканын констатацияләү дип уйлыйм. Минем фикеремчә, ул алай ук түгел журналистика, ул теге яисә бу мәсьәләгә журналистның фикере кертелгән һәм фикере әйтелгән һәм аналитика булган материал. Һәм инде шушыннан чыгып, башладым инде мин иң борынгы төр журналистик материалны басма төр дип әйттем. Чөнки дөрестән дә инде иң беренче журналистлар алар каләм белән яза башлаганнар. Әлбәттә инде аңа кадәр булган теге урысча әйткәндә глашатайлар булган авылдан авылга йөреп мәгълүмат, яңалык җыеп һәм авылдан авылга йөреп мәгълүматны таратып йөрүче кешеләр дә булган. Бу инде безнең әлбәттә телдән бирелә торган, телдән күчә торган журналистиканың иң борынгы бабалары дип әйтик. Ләкин классик журналистика ул шулай да басма журналистика. Инде радио журналистика, нәкъ шушы журналистика, ләкин радиода сез газетта яисә журналда укыган әйберегезне аңламасагыз, кире кайтып укый аласыз. Моның башында җөмләнең башында нәрсә булды соң әле? Бу мәкаләнең темасы нәрсә иде соң әле? Теге абзыйның исеме ничек иде әле дип сез кире кайтып укый аласыз. Радиода biz эшлибез, biz яшибез, әйткән сүз аткан ук принцибы буенча, әгәр дә инде радиодан сез журналист буларак фикерне әйттегез икән, ул фикерне инде тыңлаучы бүтән кайтып тыңлый алмаячак. Шуңа күрә радио журналистикасында шөгыльләнүче кеше, радио журналистикасында эшләүче кеше үзенең мәгълүматын, үзенең аналитикасын теге яисә бу вакыйгага карата үзенең карашын төреп бирергә тиеш шундый җөмләләргә һәм шундый ничек дип әйтим киемгә, кайсыдыр ки әйткән конкрет җөмлә, әйткән конкрет фикер ул кире әйләнеп кайтып тыңларга мәҗбүр итә торган мәгълүмат булырга тиеш түгел. Ягъни мәсәлән, сезнең җөмләгез, сезнең әйткән фикерегез һәм сезнең материалыгыз булырга тиеш конкрет һәм төгәл. Кайда, нәрсә, кем катнашында нәрсә булган. Менә гади генә мисалны китерәм инде мин. Шуңа күрә радио журналистиканың иң төп аермасы классик журналистиканың ул да булса кире кайтарып әйләнеп укый алмау мөмкинлеге. Шуңа күрә инде кабатлап әйтәм, радио журналистикасына килгән кеше үзенең фикерен йомры итеп, төгәлләнгән итеп һәм урысча әйткәндә исчерпывающий итеп әйтә белергә тиеш телдән. Һәм инде журналистиканың, радио журналистиканың тагын бер ягы бар, ул да булса, син әйтергә тиеш әлеге сүзләрне, әлеге җөмләләрне һәм әлеге мәгълүматны үзеңә генә хас интонация белән, үзеңә генә хас кызыклы тел белән һәм үзеңә генә хас кызыклы формада. Журналистика нәрсә ул? Мин алга таба да моны әйтермен, журналистика ул башкалар алдында аерылып тору. Мәсәлән, сез үзегезнең күршеләрегез, туганнарыгыз, классташларыгыз, дусларыгыз белән аралашасыз. Кемнеңдер сөйләгәнен тыңлыйсы килә, чөнки аның сөйләве кызык. Үзегез дә игътибар иткәнсездер, кемнеңдер сөйләгәнен тыңлыйсы килми. Шуңа күрә журналист кешенең сөйләгәнен, журналист кешенең язганын кеше укырга, тыңларга, карарга теләп торырга тиеш. Һәм инде радио журналистиканың икенче принцибы ул да булса, сез әйткән сүз, сез әйткән фикер булырга тиеш, җиткерелергә тиеш матур тавыш белән, матур дикция белән, матур үзегезгә генә хас сленг белән һәм кызыклы итеп, кызыксындырырлык итеп. Әгәр дә инде радио кызыклы түгел икән, радиодагы чыккан мәгълүмат кызыклы түгел икән, машинада, шкалада дистәләгән, йөзәрләгән радиоканал кеше бармагының бер төртүе белән сездән китеп кенә барачак. Шуңа күрә, әгәр дә инде сез үзегезнең мәгълүматыгызга, үзегезнең радиогызга тыңлаучының игътибарын җәлеп итеп, аны кадаклап куярга телисез икән, димәк, сезнең әйткән мәгълүматыгыз булырга тиеш кызыклы һәм кызыксындыручы. Менә гади генә әйткәндә, радио журналистиканың башка төр журналистикадан аермасы.
Мин һәр вакыт, һәр җирдә әйтәм, моны инде мин үземнең күп еллык тәҗрибәмнән чыгып әйтәм. Аудитория белән эшләгәндә иң беренче принцип ул максатчан аудиторияны сайлый белү. Әгәр дә син чыгып бер аудитория каршында, мәсәлән, балалар алдында сөйли башлыйсың икән финанс базарлары турында, әлбәттә инде бу балаларга синең финанс базарың кызык түгел. Яисә киресенчә, син өлкән аудиторияга чыгып, балаларга кызыклы әйберне TikTok төшерү һәм башка мәгълүматларны сөйли башлыйсың икән, ул зурлар өчен һәм башка аудитория өчен ул кызык булмаска һәм кызыклы булмаска мөмкин. Шуңа күрә аудиторияны сайлаганда иң беренче принцип ул максатчан аудиторияны дөрес сайлау. Әгәр дә син сөйлисең икән кызлар өчен, син сөйләргә тиеш кызларга кызыклы формада һәм кызларга кызыклы темаларны яктыртып. Чөнки кайбер очракта, күп очракта кызларга, малайларга яраган темалар ошамый һәм киресенчә, малайларга, кызларга сөйли торган темалар ошамый. Шуңа күрә әгәр дә сезнең тапшыруыгыз, әйтик, мәсәлән, багышланган икән машиналарның маркаларына, аларның көченә, тизлегенә, аларның үзенчәлекләренә, әлбәттә инде сезнең аудиториягыз булырга тиеш шушы машина белән кызыксынучы кешеләр, һич югы ул булырга тиеш ир-егетләр, ул булырга тиеш малай кешеләр, һич кенә дә кызлар җыелган, яисә хатын-кызлар җыелган аудиторияга сез шушы машина турында мәгълүматыгызны, машина турында сөйләгән тапшыруыгызны кызыклы итеп һәм мавыктыргыч итеп җиткерә алмаячаксыз, алар сезне аңламаячаклар. Шулай итеп, аудитория белән эшләүдә иң беренче принцип ул максатчан аудиторияны сайлый белү. Аудитория белән эшләүнең икенче принципы һаман да шул кайтып кала кызыклы һәм кызыксындыручы формалар сайлый белү. Аудитория нәрсә ул? Аудитория ул ниндидер конкрет җыелган шакмаклы түгәрәк исемләнде конкрет әйбер түгел. Аудитория ул кешенең игътибары. Кешенең игътибарын җәлеп итү өчен нәрсә кирәк? Аның өчен кирәк кызыклы мәгълүмат. Журналист кем ул? Ул кызыклы мәгълүматны үзенә генә хас пишмак аркылы, пишмак аша, үзенә генә хас фикерләр аша, анализ аша үткәреп кешегә, халыкка җиткерүче кеше. Шуңа күрә аудиторияга җиткергән әйбер булырга тиеш аудитория өчен кызык һәм кызыклы. Нинди генә булса да, кемгә генә юнәлгән булса да. Тагын аудитория белән эшләүнең бик күп аның принциплары бар, чөнки теләсә кайсы масса күләм мәгълүмат чарасы ул аудитория белән эшләү принципларына кайтып кала һәм инде башка төр журналистика юнәлешләренә кагылган bütün таләпләр дә, bütün принциплар да радио журналистикасының принципларына һәм таләпләренә туры килә. Аларны сөйли башласам, иртәнгә хәтле сөйли алам. Инде сез игътибар иткәнсездер, радиолар бер-берсенә ошамаган. Кайсыдыр татарча ретро җырлар куя, кайсыдыр татарча китаплар куя, кайсыдыр татарча попса музыка куя, кайсыдыр барысын да бергә җыеп куя, кайсыдыр рок стилендә генә эшли, кайсысы русча гына җырлар куя, мәсәлән, русское радио, кайсысы дөньядагы иң яхшы 40 җырны сайлап алып, көне-төне шушы 40 җырны әйләндереп утыра. Мәсәлән, Европа плюс радиосы. Һәрбер радио нинди дә булса аудиторияга, нинди дә булса кешеләр төркеменә юнәлгән. Музыкаль бизәлеш. Шуңа күрә ни өчен булай? Ни өчен кайсыдыр радио, мәсәлән, 80-90 елларда популяр булган җырлардан гына тора, мәсәлән, радио Дача, кайсы радио, Лав радио, Европа плюс бүгенге көнгә актуаль булган җырлардан гына тора. Анда юк Кобзон да юк, анда юк Алла Пугачева да, анда юк, анда ниндидер чит илдә безнең кемнәр бар? Сандралар һәм башкалар. Алар да бүгенгесе көндә актуаль булган җырлар яңгырый. Шуңа бу ни өчен шулай эшләнә? Чөнки һаман да шул аудитория. Һәрбер радиолар күбрәк булган сайын, һәрбер радио үзенең аудиториясын табырга тырыша. Мәсәлән, ни өчен китап радиосы шул ук татар радиосында булган, әйләнгән, уйнатылган җырларны тулы оптимала да үзенә куймый. Чөнки бу җырлар инде татар радиосында бар. Чөнки татар радиосы китап радиосына караганда алдарак барлыкка килгән һәм татар радиосының аудиториясе китапныкына караганда бу моментта күбрәк. Һәм инде зур аудиторияле радиолардан соң барлыкка килгән радиолар, шул ук телдә эшләүче һәм шул ук юнәлештә эшләүче радиолар инде урысча әйткәндә нишалы радио, нишевой, нишеваться итергә
мәҗбүр, кемдер кирип китә сәяхәтләргә, мәсәлән, Искатель дигән радио бар. Ул анда музыкаль бизәлеш якынча рок стилендә. Һәм инде шушы рок стилендәге җырлар арасында кешеләр сәяхәт итәләр вакыт буенча, шул елның шул вакытында, шул көнендә булган шундый кызыклы хәл. Яисә анда Гренландиянең шундый яры буенда тапканнар шундый урынны. Ул урынның тарихы менә мондый булган. Татарстанда Кама Тамагы районында шундый мәгарәләр бар. Һәм башкалар. Әйтүемчә, музыкаль бизәлеш тора, кабатлап әйтәм, радионың сайлап алынган аудиториясенә бәйле рәвештә. Мәсәлән, Тәртип радиосы бар. Анда аның йөзек кашы булып тора ретро җырлар. Ягъни, мәсәлән, безнең әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар тыңлаган җырлар. Һәм инде шушы җырларны тыңларга күнеккән һәм әлеге җырларны тыңларга яраткан кешеләр өчен бу радио. Бар авторадио, автомобилистлар өчен радио, һәм башка. Бар чит илдә хәтта бар бакчачылар өчен радио. Чит илдә бар автомобиль йөртүчеләр өчен радио. Һәм чит илдә гомумән анда меңәрләгән радио һәм һәрбер төркем кешеләр өчен төркемдә бар икән, анда бер нинди шәһәрдә, кичкенә генә 30 меңлек шәһәрдә бар икән 15 кеше, анда төлке яратучылар 15 кеше. Шушы төлке яратучыларга багышланган радио булырга мөмкин. Мин теге образлыгын әйтәм әлбәттә. Алга таба яңа радиолар барлыкка килү белән музыка өлкәсендә дә һәм тематика өлкәсендә дә булачак, әлбәттә, тематика буенча ваграк төркем кешеләргә багышланган радиолар. Һәм инде музыкаль бизәлеш тә нәкъ шулай ук сайлана. Инде Китап радиосындагы музыкаль бизәлеш кемнәр өчен һәм ничек сайлана дисәгез, андагы музыкаль бизәлеш, мин сыр итеп кенә әйтәм, анда урысча әйткәндә хиты всех времен. Ягъни, мәсәлән, 60-нчы еллардан алып бүгенге көнгә кадәр хит булган җырлар. Алар 100% хит, алар 100% халык арасында танылу алган, аларны һәр кеше белә, кичкенә бала да белә, аның әти-әнисе дә белә, әби бабасы да белә. Бу инде берникадәр хәйләкәр алым, ләкин шуңа да карамастан бу алым бүгенге көндә үзенең җимешләрен бирде. Һәм инде без бүгенге көндә онытылып бара торган китап уку культурасын берникадәр музыкага кушып, 50-50 чамасында кушып, инде кеше җыр тыңлый, һәм җыр арасында сизелмәенчә генә кирип китә ниндидер лирик бер әйбер шигырь формасында, яисә ул ниндидер кыска бер хикәя формасында, бер нинди проза әсәре кирип китәргә мөмкин. Шулай итеп, шул рәвешле без күнектерәбез үзебезнең тыңлаучыларны радиодан һәм радиодан түгел, аудио китаплар, аудио әсәрләр тыңларга. Радиода эшләү өчен 5 кенә кагыйдә җитми, анда хакында хәтта 15 кагыйдә дә җитми. Чөнки радио ул үзенә алып кирип китә һәм бүтән бер кая да чыгармый торган бер дөнья. Һәм инде син шушы дөньяга эләккәчтен әлеге дөньяның законнары буенча яшәргә мәҗбүр буласың. 5ме. Беренчесе, әлбәттә, радиога карата булган хөрмәт, мәхәббәт, ихтирам. Син радионы яратмыйча торып, радиога гашыйк булмыйча торып, анда эшли алмыйсың берничектә. Бу беренче кагыйдә. Икенче кагыйдә дисциплина. Чөнки дисциплинадан башка син радиода коррект эшли алмыйсың. Мәсәлән, синең сменаң башлана сәгать 14:00-дә, ә синең дисциплинаң бераз аксый. Син киләсең 14:05-тә. Син бер тапкыр киләсең 14:05-тә, ике тапкыр киләсең 14:15-тә, өченче тапкыр киләсең 14:02-дә, дүртенче мәртәбәдә син инде 14:00-га эфирга куймаячаклар. Шуңа күрә икенче зур принцип ул дисциплина. Һәм инде син вәгъдә иткән әйбереңне эфирга чыгарырга тиешле әйбереңне нәрсә генә булса да, таш яуса да, яңгыр яуса да, кар яуса да, аягың сынса да, Алла сакласын, эшләп бирергә тиешсең. Чөнки синең материалыңнан тора синең радионың сыйфаты, һәм инде синнән соң һәм сиңа кадәр килә торган материалларның тапшыруларының сыйфаты. Әгәр дә инде син эшләргә дип алынган продуктны эшләмисең икән, синең урында радиода тишек булачак. Шуңа күрә дисциплина икенче урында дип саныйм. Өченчедән, әлбәттә, инде матур тавыш. Чөнки әгәр дә инде синең тавышың шыелдык икән, яисә синең тавышың минеке кебек карлыккан икән, ни өчен әйтәм, исегездә калдырыгыз, сезгә кирәк булачак. Тыңлаучы кулагы белән тыңламый, ул тыңлый тавыш ярылары белән, голосовой связкалар белән урысча әйткәндә.
Шуңа күрә әгәр дә инде радиодан сөйләүче кеше шыелдап сөйләй икән, тыңлаучы кешенең тавыш ярылары киеренкелек хәленә керә. Алар напрягация итә урысча әйткәндә. Шуңа күрә әгәр дә инде карлыккан кеше икән, ул шулай ук. Инде 2-3 минут тыңлаганнан соң тыңлаучы кешенең дә тамагында карлыгу симптомнары барлыкка килә. Шулай ук инде кешенең желательно дип әйтик, дефектлары булырга тиеш түгел. Кешенең с хәрефләре, р хәрефләре, з хәрефләре, алар барсы да булырга тиеш чиста һәм нормадан читкә тайпылыш булырга тиеш түгел авазларда һәм хәрефләрдә. Шулай булдымы? Так, дүртенчесе димәк булсын дикция һәм стиль. Әгәр дә синең стилең юк икән, синең дикцияң аерылып тормый икән, сине тыңлаучы башка кеше белән бутаячак. Әйтик, радионы кабыза, ул сине белми, ул сине танымый. Әгәр дә инде синең тавышың аерылып тора икән, әгәр дә синең дикцияң аерылып тора икән, син үзеңә генә хас манерада, үзеңә генә хас сүзләр кулланып, үзеңә генә хас дикция һәм интонация белән сөйлисең икән, син тыңлаучы сиңа ияреп кирип китә. Карале. Чөнки кеше тартыла нормаль булмаган, аерылып торган әйберләргә. Ул көн сайын, көннән иртәдән кичкә кадәр ул булай да күнеккән. Урамга чыкты, кояш бар, яисә юк, җир каты, җәй җылы, кыш салкын һәм башкалар. Һәм инде радионы кушты, тавыш нәрсә. Ирләр тавышы нидер сөйли. Кызык түгел, чөнки мин бу ир кешене белмим. Әгәр син бу ир кешене беләсең икән, син аны таныйсың. Ә син аны таныйсың икән, димәк син аны таныйсың ниндидер бер үзенчәлекле тавышының яисә дикциясының, сленгының үзенчәлекле бер ягыннан. Мәсәлән, Гөлназ Сафарованы танымаган кеше юк радиода. Яисә Абри Хабриевны аны танымаган кеше юк. Алар чөнки үзенчәлекле кешеләр. Әгәр дә инде кеше сөйли икән һәм радио журналистикага килә икән, карале, теге кеше кебек булыйм әле мин, яисә теге кеше кебек сөйләп карыйм әле мин дип килә икән, килмәгез балалар. Башта үзегезгә генә хас стильне һәм дикцияны сөйләп алыгыз. Ondan soң инде шуны эшкә җигеп карагыз, сөйләп карагыз, тыңлатып карагыз тыңлаучыларга. Ondan соң инде радио журналист булырга хыялланырга да була. Һәм 5нче соңгы принцип ул да булса нәрсә? Әйдә булсын интеллект. Әгәр дә кешенең тавышы да бар икән, дикциясе да бар икән, аның бар икән дисциплинасы да, радионда үлеп ярата икән, әгәр дә кешенең башында акылы юк икән, гафу итегез, ул аның беренче 4 принципы, 4 кагыйдәсе инде кирәк түгел. Чөнки безнең әбиләр әйткәнчә, авызың ни сөйләгәнне колагың ишетергә тиеш, һәм инде авызың ничек дип әйтим, кеше акыл белән сөйләргә тиеш. Һәм әгәр дә инде радиога чыгып кеше килде китте бер сөйләй икән, мәсәлән, акылны эшкә җикмичә, яисә нәрсәдер әзерләнмичә, яисә гомумән яисә бу темада әзерлеге булмыйча сөйләй икән, аңа карата әлбәттә тыңлаучының мөнәсәбәте булачак тискәре. Әгәр дә инде, мәсәлән, алып баручы финанс өлкәсендә бум икән, ашым килмәгә, гафу итегез. Инде әгәр дә ул сөйли башлый икән сезгә финанс базарлары турында, һәм сезгә сөйли икән ниндидер юк бар, әлбәттә инде бу аны бизәми һәм аны радио журналист буларак танытмый, һәм аның кыйммәте радио журналист буларак бу очракта нулгә тигезләшә. Кайда ничек? Максатның нинди булуына карап. Әгәр дә инде син алып барачак тапшыру ул радионың имидж тапшыруымы, радионың җәдвәлендәге тапшыруымы, радионың тәкъдим итүче һәм тәкъдир итүче тапшыру икән, ул вакытта инде кунакларны һәм теманы эзләргә мөмкин кемдә? Баш мөхәррир дә, программалар мөхәррире дә һәм программа мөхәррире үзе дә. Әгәр дә инде синең авторлык тапшыруың икән, темаларны һәм кунакларны эзлисең бары тик син. Чөнки ул тапшыру өчен син җавап бирәсең, аның әтисе дә син, аның әнисе дә син, аның продюсер да син, аның алып баручысы да син һәм аның мөхәррире дә син. Шуңа күрә нинди тапшыру булганына карап. Мин Караңгы авылдан килгән, Казанга укырга килгән егет,
Алай десек те була инде хәзерге идән күзлектән чыгып караганда. Студент кеше һәрвакыт ач. Студент кеше һәрвакыт ялангач. Аның аягына безнең вакытта иде бу. Хәзер генә ул теге университет янына якын килеп булмый, анда студентларның Мерседеслары, Майбахлары, Мазератилары аркылы ничек дип әйтим, кысылып үтәргә кирәк. Безнең заманда алай түгел иде. Безнең заманда студентның ашарга ризыгы юк иде, киенергә юнны киеме юк иде. Аяк киемен әйткәндәй, ул вакытта юклык заманы, ул вакытта кыен заман. Һәм инде иң зур кыенлык ул да булса акча юклыгы иде. Әлбәттә, авылда акча юк, бирсәләр дә күп бирмиләр, җитәрлек бирмиләр. Кебек тыйла иде безгә, бәлки җитәрлек тә булгандыр инде кем өчендер. Шуңа күрә ашыйсы килү, киенәсе килү һәм бераз гына булса да акча эшлисе килү мине алып килде. Бер инде ул радио хәзер юк. Юк, мине башта алып килде 16 яшьлек вакытымда Татарстан дәүләт радиосына. Янда бер елдан артык булдым тел күрке сүз дигән тапшыруның корреспонденты. Ягъни мәсәлән, корреспондент нәрсә ул? Хәзер генә ул теге мондый кичкенә ни белән йөриләр, диктофон белән. Ул вакытта менә мондый Маранс дигән диктофон, аннан да зуррак микрофон тотып, җилкәңә асып чыгып китәсең һәм көне буе кешеләрдән интервью җыеп кайтканнан соң әлеге интервьюларны, әлеге материалларны бобинага салып, үзең чистартасың. Ул теге хәзерге кебек компьютерда чистарту ул вакытта юк, ул вакытта компьютер технология гомумән юк. Ул вакытта менә шу өстәл кебек өстәл, анда 2 бобина, магнитофон ленталы бобина. Магнитофон лентасын кулакчын белән әйләндерәсең, һәм инде минем кебек кеше ютәлләде, яисә сулады, яисә пауза булды, яисә кирәкмәгән сүз әйтте, ул урынын кайчы белән алып кисеп аласың да, махсус клей белән ябыштырасың да, алга таба тыңлыйсың. Менә шушы рәвешле эшли башлаган кеше мин радиода. Әлбәттә инде акча эшләү иде, бераз гына булса да беренче максатым. Аннан соң инде 1997 елда ачыла башлады безнең коммерция радиолар. Анда бит инде гомумән яңа дөнья, анда инде яңа юнәлеш, яңа сулыш, кызык вакыт, кызык вазгыять дип әйтик инде. Һәм мин шушы яңа ачыла башлаган коммерция радиоларында үземнең көчемне сынап карарга булдым. Һәм инде башта Дулкын дигән радиода эшләдем, ярты ел, аннан соң инде 4 ел ярым эшләдем Курай дигән радиода. Ул радиолар хәзерге кебек теге ял көне бакчада кушып куя торган радио түгел иде. Ул вакытта Курай радиосы ул культ радиосы иде. Ул радио белән кеше йокыдан тора иде, йокларга ята иде. Анда хатлар язалар иде. Анда бер кичкә минем укыганым бар 70-шәр, 80-шәр хат. Сез күз алдына китерәсезме ул 70-80 хатны? Ул конвертта килгән хатлар, аны ачасың, турдан-тур эфирдә аны укыйсың, анда соралган җырны куясың. Ыргытасың, икенче хатны аласың, укыйсың, җырны куясың. Шушы режимда без эшләдек. Шундый күңелле, шундый рәхәт иде. Инде без ул вакытта оештырган концертлар, дискотекалар, чараларга кеше урылып килә иде. Һәм инде безгә алып баручыларга, диджейларга теге кул белән кагылып карау өчен генә дә кешеләр, тыңлаучылар инде күп нәрсәгә риза булырлар иде ул вакытта. Хәзер әлбәттә инде ул заманнар үтте. Хәзер радио алып баручылар, телевидение алып баручылар хәзер барысы да бар социаль челтәрләрдә. Аларга тотынып та карарга да була, аларга сорау бирергә дә була, аларны этитеп сүгергә дә була. Шуңа күрә заманнар үзгәрде. Безнең заманда тагын да кызыграк иде, һәм тагын да кызыклырак иде. Шул кызыклы заманнарда тәҗрибә туплап бүгенгесе көнгә килеп җиткән кеше мин. Бүгенгесе көндә Татмедиа акционерлык җәмгыятендә безнең 15 радио бар, республикабызның төрле шәһәрләрендә. Һәм инде сез үзегезнең кайсы районда һәм кайсы шәһәрдә яшәвегезгә карап, шушы радиоларны үзегез сайлый аласыз. Әгәр дә инде теләгегез бар икән, анда ниндидер танышу визиты ясарга яисә инде үзегезнең көчегезне сынап карарга рәхим итегез. Сез Татмедиа радиоларының теләсә кайсына килеп үзегезнең көчегезне сынап карый аласыз. Радионың кимчелеге турында сөйләгәндә, мин әйттем, радионың иң зур кимчелеге аның визуаль булмавы дип әйттем. Һәм сезнең очракта, безнең очракта һәм бу сорау очрагында бу аның кимчелеге үзеннән-үзе аның, дип әйтим,
отышлы ягына әйләнеп куя. Чөнки радиода сезне беркем дә күрми. Нинди киемдәсез? Зәңгәр киемдәме, яшел киемдәме, Адидастамы? Гафу итегез реклама өчен. Яисә инде башка төрле киемдәме, яисә пижамадан бөтенләй. Бернинди аерма да юк, чөнки сезне анда беркем дә күрми. Сез анда суган ашап килә аласыз, чөнки радио аркылы суган исе шулай ук чыкмый. Болгар радиосында бүгенге көндәге тыңлап карасагыз, анда бар эстрадада нинди юнәлешләр булса, барлык юнәлештә диярлек аларда бар. Аларда техно музыкадан башлап, рэп белән дәвам итеп, классик һәм халык җырларына кадәр бар. Чөнки алар эшли киң даирәгә, киң аудиториягә, чөнки алар эшли районнар өчен. Шул исәптән Казан өчен һәм районнар өчен аларның аудиториясе зур. Шуңа күрә алар һәр төрле музыканы һәм җырны да куя алалар. Тәртип радиосына килгәндә, Тәртип радиосының үзенең бар нишасы. Мин татарча аның альтернативасын белмим бу сүзнең, бар нишасы үзенә генә хас дип әйтик урыны. Алар ничек дип әйтим, традицияларга һәм ретро җырларга корылган эфир Тәртип радиосында. Бүгенге көндә башлыча. Аларның 70-80% материалы ул ретро җырлар. Алар тәкъдим иткән тапшыруларның күбесе әхлак турында, дин турында, өлкән буыннарга, өлкән буын кешеләренә багышланган тапшырулар бик күп. Шул ук исәптән шулай ук әлбәттә балалар өчен тапшырулар да бар. Алар шушы дәваниләр, дәватиләр, әтиләр, әниләр аркылы балаларга да әлбәттә тапшырулар әзерлиләр. Бу ләкин һәрбер радионың да теге бер сүз белән торган атамасы дигәндә, Болгар радиосы универсаль радио, Тәртип радиосы ретро радио, Китап радиосы әдәби музыкаль радио. Аерыламы? Әдәби музыкаль радио ул нәрсәне күз алдына китерә. Ул төнге сәгать, кичке сәгать 10-нан иртәнге сәгать 6-га кадәр тоташ аудио әсәрләр, иртәнге 6-дан кичке сәгать 10-га кадәр 50% җыр, 50% әдәби әсәрләр, хикәяләр, повестлар һәм шигырьләр. Менә 3 радионы аңлатып бирә алдым бугайымы? Аермасын. Шулай ук бар бездә Курай дигән радио, ул УКВ радио, аларның үзенең үзенчәлекләре бар, чөнки Курай радиосы ул дөньяда бердән-бер ике телле радио, рус һәм татар телле. 3 телле икән. Инглиз, рус һәм татар телле. Анда башта татарча җыр була, аннан соң русча җыр була, аннан соң инглизчә җыр була. Бу шулай ук формат, бу форматның шулай ук тыңлаучылары бар. Татар радиосы шулай ук универсаль форматлы радио, ләкин аның аудиториясе башка радиоларныкына караганда иң яшь аудитория. Татар радиосын тыңлый 12 яшьлектә, татар радиосын тыңлый 25 яшьлектә, һәм аларның һәрбер радионың бар максатчан аудиториясе, әгәр дә без татар радиосының аудиториясын алсак, 12 яшьтән алып 33-34 яшькә кадәр дип, Болгар радиосын алсак 22 яшьтән алып 50 яшькә кадәр дип, Тәртип радиосын алсак без 45 яшьтән алып өлкән яшькә кадәр дип, Китап радиосыныкын алсак 40 яшьтән алып 35-40 яшьтән алып, шулай ук өлкән яшьтәгегә кадәр дип. Шуңа күрә һәрбер радио аудиториясе белән аерыла. Мин мәрхүм Җанабай Шакиров белән таныш идем үзе вакытында, ул исән вакытта. Аңа якынча шундый ук сорауны биргәнем бар. Эдем, диде ул. Әгәр дә тавыш юк икән, ул юк инде. Хит йомыркач, хит әллә нәрсә, ул юк тавыш барыбер чыкмаячак. Барыбер чыкмаячак. Шуңа күрә, әгәр син тавышың радиога туры килми икән, йомырка эчеп изаланмагыз, интекмәгез, ул барыбер чыкмаячак. Әгәр дә инде синең тавышың ниндидер тембрларга, тавышыңа ниндидер тембр җитми икән, ул очракта минем уйлавымча шулай ук йомырка яисә башка төрле әйберләр ярдәм итмәстер дип уйлыйм. Әгәр дә инде синең тавышың моңа кадәр матур булып, менә минеке кебек, берникадәр авырганнан соң, менә хәзер минеке кебек бик ямьсезләнә икән, ул очракта инде авызга кабырга була мятылы, баллы, прополислы һәм башка төрдәге конфетлар, теге аптекада сатылучы конфетлар,
яисә инде кибетләрдә сатылучы махсус әйберләр тавышны чыгаручы, сулыш алуга тәэсир итүче. Шуңа күрә йомырка эчүне минем кулланып караганым юк, хәлбуки аны кичкенә вакытта ишеткәнем бар иде. Йомырка белән чәч юганнарын, йомырка тавыш беткәч йомырка эчкәннәрен. Ләкин бу тавыш беткәндә, тавыш булмаганда йомырка эчү ысулының мин эффектив булуына ышанмыйм. Файдалы дип уйлау һәм уйламау безнең чиракта һәм гомумән тирәслек чиракта да файдасыз. Чөнки синең файдалымы юкмы дип уйлавыңнан гына аның файдасы артмый да кимеми дә. Әгәр дә синең эшләгән эшеңнән 2 кеше, 3 кеше, 30 кеше, 3 кеше, 3000 кеше, 300 мең кеше, 3 миллион кеше куллана икән, димәк синең хезмәтең автоматик рәвештә, хезмәтеңнең кыйммәте һәм файдасы автоматик рәвештә арта. Әгәр дә сине 3 кеше тыңлый икән, синең хезмәтеңнең файдасы 3 тапкырлана. Әгәр дә 3 миллион кеше тыңлый икән, син ясаган әйберне, син оештырган тапшыруны, син ясаган радионы, син яздырган подкастны, аның файдасы 3 миллион тапкырга арта. Минем карашым, минем фикерем шундый. Мин һаман да әйләнеп кайтам шушы кешенең үзенә җәлеп итә алу кешенең булуына һәм булмавына. Әгәр дә кеше үзенә җәлеп итә икән, син 68 журфак бетер, син барыбер кешене үзеңә җәлеп итә алмаячаксың. Үзеңнең сүзеңә дә, үзеңнең мәкаләләреңә дә, үзеңнең тапшыруыңа да һәм радиода сөйләгән үзеңнең сүзеңә дә. Шуңа күрә әгәр дә радиода сиңа урын калмый икән, син башка урын табачаксың. Чөнки үзенең фикерен, үзенең тавышын эшкә җигә белгән кеше ул теләсә кайда үзенең урынын таба. Радиода да таба уланы, ул социаль челтәрләрдә дә таба. Менә бит блогер дигән профессия бар хәзер. Бөтен мәктәптә укучы балаларның 80%-ка якыны блогер булырга хыяллана дип әйттеләр миңа. Сезнең арада да андыйлар күптер. Блогер ул шул ук радио алып баручы, аның микрофоны гына юк. Кайбер очракта микрофоны да хәтта бар. Беренчедән, әгәр дә кешенең тавышында, яисә телендә дефект бар икән, ул кеше кагыйдә буларак радиога туры килми дип әйттем мин. Яисә С хәрефе аның дөрес түгел, яисә Р хәрефе аның юк. Ләкин, әгәр дә синең сөйләмең кызыклы икән, әгәр дә синең сленгың мавыктыргыч икән, әгәр дә син сөйләгән әйбернең атасы, анасы бар икән, синең рың булмауда, С хәрефең булмауда беркемне дә кызыксындырмый. Шуңа күрә, әгәр дә инде син беренчедән теләгең бар икән радиода эшләргә, радио алып баручы булып эшләргә. Икенчедән фикерең бар икән, интеллектың бар икән, әйтәсе килгән сүзең бар икән, һәм мавыктыргыч үзеңнең стилең бар икән, төкер. Р хәрефе һәм С хәрефе бу очракта сиңа берничек тә кылмаучы итмәячәк. Безнең бүгенге көндә һәр җирдә креативлы дигән төшенчә бит инде популярлашып килә һәм бүгенге көндә иң еш әйтелә торган сүздер ул. Сәнгать өлкәсендә, массалы күләм мәгълүматлар өлкәсендә. Шуңа күрә минем биремем шундый. Үзегезнең мәктәбегезне рекламалаучы 15 секундлык реклама ролиги ясарга кирәк. Татарча 15 секундлык реклама ролиги. Нәрсә ул 15 секунд? 15 секунд ул 28 сүз. Шушы 28 сүз эченә сез үзегезнең мәктәбегезнең кайда урнашканын, нинди матур икәнен, аның никадәр дөньядагы иң яхшы икәнен, анда укучылар никадәр дөньядагы иң булдыклы, иң уңган һәм иң шибәр икәнлекләрен әйтеп язылган булырга тиеш сезнең реклама тексты 28-30 сүздән торган.